Валеева, Алтын Чишмәдән, Әсәкәй районыннан, Оренбургская областьтан. Әйе, әйе, булды. Ә с родом Самарский. Безгә сөйләделәр, Әсәкәйнекеләр монда килгән, бик впечатление хороший. Без инде аларның сүзе буенча килдек. Менә бик яхшы каршы алдылар. Медперсонал бик общительные, объясняет весь. Хәзер вот собираемся ни, Чатыртауга барырга. Бик ошады. Думаем, шәһәрләре дә бик матурдыр, чиста күренә. Килгәндә генә, бүген генә килдек менә. Бик ошады, бик ни, персонал да обслуживает хорошо, питаниеләр дә бик яхшы, комнатлары да чиста. Гуляла по городу Азнакаево. Очень понравился город. Город чистый. Три парка прошла. Парки тоже очень понравились. До музея дошла, но музей был закрыт. Ездили на гору вашу Татарстана. Очень хорошая гора. Загадали желание. Все очень нравится.